Исәмисез, хәерле көн. Хуш киләсез, кадерле кунаклар. Кукмара мәдәният йортында районда яшәүче төп халыкларның милли киемнәре күргәзмәсе оештырылган. Монда татар, рус, удмурт, марый халкы бизәкләре. Алар белән Марат Әхмәтов һәм килгән кунаклар таныша. Залдагы сөйләшү туган телләр турында иде. Вопросы сохранения родных языков и национальных традиций не татарского народа, а представителей других коренных народов нашей республики. Бүгенге утырышта сүз республиканың 6 районында күпләп яшәгән удмурт һәм марый халыкларының телләре турында иде. Җанисәп нәтиҗәләре буенча Татарстанда удмуртлар 10 ел эчендә башка милләтләр белән чагыштырганда иң аз кимегән халык. Республикада 22 удмурт мәктәбе бар. Алар асылда Балтач һәм Кукмара районнарында. Тик балалар саны елдан-ел кими. Укытучыларның белемен арттыру өчен күрше Удмуртиягә җибәрәләр. Тик яшьләр туган телдә сөйләшми диләр. Аларга интернетта контент булдыру кирәк. Яшьләр барыбер интернет челтәреннән укыргарак яраталар. Менә шул уңайдан без инде менә тәкъдим иттек бүген. YouTube'ларга чыгарып, аны тәрҗемә итеп, ул булмасын удмурт телендә, марый телендә һәм башка телләрдә. Балалар туган телләрендә аралашсын өчен Әгерҗидә, лагерьдә марый сменасы оештыруны сорыйлар. Организовать в Алдырском районе национальный лагерь. Әгерҗи районында милли лагерь булдырырга тәкъдим итәбез. Ул бер сменада эшләячәк, программасы да кызыклы итеп оештырылачак. Милли кием тегәргә, орнаментларны аерырга өйрәтәбез. Һөнәрчелек белән шөгыльләнү, шигырь язу нечкәлекләренә төшендерәбез. Обучение пошиву национального костюма. Республикада этнокомпонентлы 132 мәктәп бар. Шуның кадәр милли сыйныфлар исәпләнә. Аларны тиешенчә җиһазларга кирәк ди комиссия рәисе. Менделеевск районы мәгариф идарәсе җитәкчесе кечкенә авыллардагы этно мәктәпләрнең искергән булуын әйтә. Проблема бар. Ул да булса, элекеге биналар, Совет вакытында төзелгән биналар, алар барысы да, ике катлы барысы да искергән, барысы да ремонт сорыйлар, аларны ремонтлау өчен 100 миллион сум акча кирәк кимендә. Бу мәсьәләдә мәгариф министрлыгы белән сөйләшербез, диде Марат Әхмәтов. Шулай ук аннан милли киемнәр тегүдә махсуслашучы цех ачу турында сорадылар. Бу да хәл ителмәслек эш түгел, ди ул. На покупку оборудования, на какую-то площадь там. Бу очрашу республикада яшәүче милләт вәкилләренең туган телләрен тагында камил һәм сыйфатлы итеп өйрәнү юнәлешендә өченчесе иде. Моңарчы Чүпрәле һәм Аксубай районнарында узды. Әлеге милләтләрнең менә бу тормыш-көнкүрешендәге аларның рухи хушы, ихтыяҗларын канәгатьләндерү ул безнең хәтта татар телендә чагыштырганда да бик күпкә кимрәк чыгымнар таләп итә. Шуңа күрә алар үзләрен башкача күңел күтәренкелегә туйсын өчен без андый мөмкинлекләр табачакбыз. Бу җәй лагерьлар буенча да укытучы һәм тәрбиячеләрнең аларның һөнәри осталыгын күтәрү буенча да читкә чыгып кадрлар әзерләү мәсьәләсе, читтәге тәҗрибәне барып өйрәнү мәсьәләсендә дә республика җитәкчелеге белән киңәшеп аларның тормышка ашыра башлаячакбыз. Татарстандагы удмуртларның 30% Кукмара районында, марыйларның күпчелеге Әгерҗи районында яши. Бүген төп шарт төрле милләт вәкилләре күпләп яшәгән районнарда туган телләрдә газеталар чыгару, фестивальләр һәм башка чаралар үткәрү. Шулай итеп, телнең куллану даирәсен арттыру кирәк. Республикада яшәүче һәр милләт вәкиле кайгыртылган һәм үзен тулы канлы итеп хис итәргә тиеш. Кукмара районыннан Фәйрүзә Мәҗитова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы.